Казан марафоны 2022 масштаблы бөтен Россия чарасы тәмамланды. Анда илнең 81 төбәгеннән 12 мең кеше катнашты. Безнең иҗат төркемендә масса күләм йөгерешне күзәтте. Берәүләр иртәнге йокы белән ләззәтләнсә, икенчеләре инде күптән аяк өстендә. Казан марафонының старт полосасына 100 метрлы чират. Йөгерүчеләрнең кәефе шәп. Все уже заряжено, хочется скорее побежать. Бу тату төркемдә барысы да бердәм. Профессиональ спортчылар һәм үзенчәлекле атрибутлар яратучылар. Актив ялны сайлаучылар байтак. Быел йөгереш юлы Казанның истәлекле урыны Казансу елгасы яр буе аша уза. Йөгерүчеләргә волонтерлар су биреп тора. Мондый ярдәм пунктлары йөгерү трассасы буенча һәм финишка килеп җиткән урында урнашкан. Мондый масштабта экологияны да онытмыйлар. Менә пластик җыю өчен махсус урыннар тора. Бу пластикны без кабат эшкәртергә җыябыз. Алары яңа шешәләргә яки тагын нинди дә булса артобекларга әверелә. Йөгерүчеләр 3, 10, 21 һәм 42 чакрым дистанцияларга йөгерә. Хинд байкерларда узышу да бар. Тик анда йөкләнеш чикләнгән. Катнашучылар 12 мең кеше. Россиянең 81 төбәге, чит ил кунаклары да бар. Более 70% это люди, которые приехали в Казань на уикенд. Уикендка килгән кешеләрнең 70%-тан артыгы йөрергә генә түгел, ә безнең шәһәргә карарга, марафонда катнашырга да килүчеләр. Бу спорт кына түгел, туризмда. 8 ел элек үз алыбызга куйган максатны чынга ашырабыз. Йөгерештә безнең телерадио компания алып баручылары һәм хәбәрчеләре дә катнашты. Ощущение нереальное, чувствуешь себя просто победителем. Вот мне дали даже медальку. Я записывала видео, а вот мой коллега Булат Жакиев, он тоже пробежал 10 километров. Вообще все очень круто в этом году. Есть ощущение, что уровень подготовки у бегунов выше. Марафонда җиңүчеләр менә дигән осталар: Федор Шутов, Александр Морозова, Виталий Гриценко, Елена Федосеева акчалата бүләкләр алды. Катнашучыларга медальләр өләштеләр. Кәефләре күтәренке калды. Жалко, что я горки не тренировал. Задыхался. Но потерпел, силу воли прокачал. Душе радостно. Соревнования это всегда праздник. Как бы они ни сложились. Алия Галиуллина, Елизавета Жукова, Ренат Сахибгараев, Татарстан яңалыклары.